минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля сәййидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһ Раббыбызга мактаулар, пәйгамбәребезгә дога ва сәламнәребез булса иде. Инде шушы җыеннарыбыз хәерле вә бәрәкәтле җыеннардан булса булып, инде шушында хәерле сүзләр сөйләргә, инде вәгазьләнергә, шушы мәҗлесләребез, шушы гыйлем мәҗлесләре сәбәбендә Аллаһ Раббыбыз инде үзе каршында булган дәрәҗәләребезнең үсүенә сәбәп кылса иде, иншаллаһ, һәм инде гөнаһларыбызның ярлыкануына, инде изге гамәл юлына басырга һәм инде изге гамәлләр кылу нияте белән таралашырга насыйп булса иде, иншаллаһ. Менә җәмәгать инде бүген вагаз нәрсә хакында сөйләргә микән дип Рәдиф хәзрәт хәбәр биргәч, әйтәм, нәрсә хакында сөйлим соң дигәч, ул Яңа ел хакында гына сөйләмә, бүтән нәрсә хакында сөйләсәң сөйләрсең диде инде. Шуңа күрә Яңа ел хакында инде иншалла сөйләп тормабыз бүген. Инде андый ният юк ие. Әмма дә инде Менә Ришат хәзрәт тә әйтте, шушы яңа елларыбыз, календарь буенча 2021 ел. Без моны теләсәк тә, теләмәсәк тә шулай бит, бу ел тулды һәм инде без шушы елда яшибез. Һәм шушы еллар инде безнең хәерле еллардан булса иде, шушы елларыбызны инде тагы да гыйлем юлында үткәрергә, иншалла, тагы да гыйбадәт кылырга, шушы елларны инде хәерле, имин, тыныч еллардан кылса иде дип Аллаһ Тәгаләдән инде догалар кылып сорыйбыз, иншалла. Нәрсә хакында сөйләргә дигәндә, менә мөселман кешесенә һәм инде һәрберебезгә кирәкле булган мәсьәлә турында һәм инде көндәлек кирәкле булган мәсьәлә турында инде искә аласы килде. Инде менә гади генә, мәсәлән, кибеткә кереп, инде кәрзиннәр тотып, кибеттән нәрсәләрдер сайланып, гади генә үзебезнең көндәлек ризыкларны сайлаганда да, Мөселман кешесенең инде аның гади генә теге ипи, ягъни гади генә ниндидер булка яки гади генә ниндидер колбаса яки ниндидер ит, мазар нәрсә алганда да, монда инде, аһа, ит алам дип кенә түгел, итнең нәрсә бу имеш, шулай бит, хәләлме ул яки ул хәләл түгелме, моны да без инде карарга тиеш бит. Яки инде ниндидер прәннек, печенье алганда да, анда карыйбыз инде, составы ничек микән, шулай бит, составында Ярамаган нәрсәләр юк микән дип инде, шушының хакында да инде һәрбер мөселман кешесе инде борчылырга тиеш. Шулай бит инде, кердем дә, шушыларны җыеп чыктым да, алай гына инде түгел икән. Шуңа күрә менә шушы хәләл һәм харам мәсьәләләре турында инде бераз искә төшерүебез. Инде моны күпләребез өчен таныш, әмма инде һәрберебез белә, кеше инде онытучан, һәрберебез инде Онытабыз, шулай бит, ятлаган сүрәләр баштан чыгып китә, белгән нәрсәләр баштан чыгып китә һәм инде хәтта инде гади генә әйберләрне дә истә калдырырга инде авыр икән. Һәм инде менә кайвакыт шундый сораулар да ишетергә туры килә бит инде, менә мәдрәсә укытканда да. Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, дуңгызны харам кылгач, нәрсәгә бар кылган соң ул аны? Менә нәрсәгә бар ул дуңгыз? Шулай бит, дуңгыз ите нәрсәгә бар ул дип, кеше инде шундый сораулар да бирә, мәсәлән. Әйе. Моны гади генә менә күз алдына китерсәк инде, җәмәгать, гади генә күз алдына китерсәк, мәсәлән, кемнедер кунакка чакырганбыз икән, кемнедер кунакка чакырганбыз икән, аңа үзебезнең ризыкларның ниндиен тәкъдим итәбез инде аңа? Нинди ризык тәкъдим итәбез? Үзебез ашый торганны тәкъдим итәбезме? Яки ана яхшырагын тәкъдим итәбезме? Яки начаррагын, кипкән ипи янда күгәрә башлаган ипине тәкъдим итәбезме? Яки вареньеның төбендә калган гына тәкъдим итәбезме? Юк бит, шулай бит. Тәкъдим итәбез, үзебез аша, көндәлек ашамый торган яхшырак ризыкны тәкъдим итәргә тырышабыз. Шулай бит, ипи дә әйбәтрәк булсын, хатыннарыбыз көн саен нәрсәдер әзерләргә тырыша, шулай бит. Кунакны хөрмәт итү. Инде менә Аллаһ Тәгалә дә атабыз Адәмне һәм инде нәселен әйтте, мин шушы Адәмне һәм аның нәселен җиргә халифә итеп бар кылам, диде. Халифә. Нәрсә ул халифә? Кем ул халифә? Халифә кем ул? Шушы җирдәге тәртипне саклаучы, шушы җирдәге хуҗалык итүче кеше була бит инде. Шулай бит? Менә Аллаһ Тәгалә дә шуңа күрә, мәсәлән, әйткән инде, менә боларын ашагыз, болар сезгә файдалы, хәерле, ә боларын ничәмәгез? Ашамагыз, боларын кулланмагыз, боларда сезгә нәрсә бар? Зыян, зарар бар дибез, шулай бит? Шул ук менә теге кунагыбыз төнгә йокларга кала икән, үзебез йокламаган түшәктә йоклатабыз, шулай бит? Йомшаграк булсын аңа, шулай бит? Дип инде менә Аллаһ Тәгалә дә, ә Аллаһ Тәгалә без генә түгел, Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләре өчен безгә караганда күбрәк борчыла. Безгә караганда күбрәк Аллаһ Тәгалә безнең ничек, нинди шартларда яшәвебез, ничек без аңа карата гыйбадәт кылуыбыз, кылмавыбызга карамастан, Аллаһ Тәгалә һәр кешегә үзенең ризыгын һәм һәр кешегә үзенең яшәү шартларын камил итеп бирә икән. Менә шуңа күрә инде җәмәгать монда менә Аллаһ Тәгалә шуңа күрә инде бар кылган. Һәм тагы берсен беләбез инде сынау өчен. Менә сынау өчен беләбез инде атабыз Адәм белән Хава, анабыз Хаваны җәннәткә керткәннән соң, әйтте, ашагыз, эчегез диде. Ашагыз, эчегез, кулланыгыз диде. Әмма фәкать менә шушы агачның җимешенә генә якын бармагыз диде. Ягъни бер генә тыю булды, бер генә тыю. Шуңа күрә менә хәләл һәм харам мәсьәләсе инде безнең иң беренче инде әлбәттә ризык мәсьәләсендә күз алдына килсә, әмма хәләл һәм харам дигәндә ул ризык кынамы инде? Хәләл һәм харам дигәндә ризык кынамы ул? Нәрсәләрдә хәләл һәм харам бар тагын? Киемнәрдә бар. А? Киемнәрдә дә бар. Киемнәрдә? Әйе. Әйе, менә хәләл киемнәр бар икән шулай бит. Хәләл, ягъни шәригатькә туры килгән кием бар шулай бит. Менә хәзрәт әйтә, кәсеп дие, кәсеп эш. Менә мөселман кешесе нинди эшкә керә икән, бу эш хәләлме яки хәләл түгелме, аны да тикшерергә кирәк. Шулай ук гади генә эшкә кермисең. Әйе. Тагы Гамәлләр төрле. Поведение человека. Төрле гамәлләр, төрле сыйфатлар шулай бит. Мәсәлән, ир кеше, җегет кеше өйләнәм дип әйтә икән. Менә әле безнең Булатта өйләнәм дип йөрүче җегет бар шулай, шул күзгә ташланда шуңа әйтәм инде. Мәсәлән, өйләнәм дигән очракта да шулай ук бар инде, хатын-кызларның да һәм инде кияүгә чыгам дигән очракта да хәләл ирләр яки хәләл хатыннар, хәләл булмаган хатыннар да бар. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, хурримат алейкум уммахатукум дип санап китә. Сезгә харам кылды әниләрегез, кызларыгыз, кыз туганнарыгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз. Ягъни монда да хәләл бар икән, нәрсә бар икән? Хәләл булмаганы бар икән. Шуңа күрә инде менә моның һәрберсе инде безнең белән һәм безнең тормыш белән инде бәйле икән. Шулай ук менә Аллаһ Тәгалә инде Коръәндә еш искә ала ике әйберне, чагыштыру өчен ике әйберне искә ала. Мәсәлән, сәүдә белән риба мәсьәләсе. Сәүдә белән риба мәсьәләсе. Мәсәлән, кешеләр әйтәләр ди, риба ул сәүдә сыман. Риба ул сәүдә сыман дип әйтәләр ди. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, сәүдәне хәләл кылдым дип әйтә, рибаны харам кылдым дип әйтә. Менә гади генә болай караганда икесендә дә инде акча мәсьәләсе белән бәйле шулай бит. Әмма инде берсе хәләл, моның белән шөгыльләнергә була. Моны хәтта пәйгамбәребез моның белән шөгыльләнү хуплаган, сәүдә белән шулай анда бәрәкәт бар дип әйткән. Ә шул ук вакытта харам, менә шушы риба белән шөгыльләнү инде ул харам булып тора икән. Һәм инде җәмәгать менә шушы хәләл һәм харам мәсьәләсендә, шушы кәсеп мәсьәләсен генә искә алганда да, менә шуны Пәйгамбәребез алейһиссәламның хәдисендә килә, кыямәт көнендә дие бәндәнең бер аягы икенчесеннән узмас дип әйтә. Кыямәт көнендә менә Аллаһ Тәгалә каршына барып бастык, хисап тотабыз һәм инде бер аяк ди икенчесеннән узмас ди, хәтта ди дүрт нәрсә хакында хисап кылынганчы, дүрт нәрсә хакында җавап тотканчы ди, менә шушының икесе, шушының икесе ул инде менә шушы кәсеп һәм тапкан мал белән бәйле икән. Менә малын каян тапты, нинди юл белән тапты ди, шуның өчен җавап бирәсе була икән, шуның хакында һәм инде шул малны кайда тотты, нинди юлларга сарыф итте. Ягъни мин таптым, минем мал бу. Теләсәм тегесенә тотам, теләсәм монсына тотам дип кенә түгел икән, моның өчен дә Аллаһ каршына әле баргач җавап бирәсе була икән. Шуңа күрә менә хәләлме, хараммы ул әле безнең бу дөньяда гына бәйле түгел, ул әле безне озата барачак, кыямәт көнендә Аллаһ каршына басып җавап тотканда да инде. Һәм инде менә хәләлгә омтылу ул һәрберебезнең күңелләребездә булырга тиеш. Инде без Аллаһ Тәгаләдән, Я Раббым, хәләл малларга, хәләл кәсепләргә, хәләл ризыкларга, хәләл менә шушы тормышка мине юнәлдерсәң иде дип без инде һәрвакыт Аллаһ Тәгаләдән ярдәмгә омтылырга тиешбез. Һәм инде хәләлгә омтылу ул инде һәм харамнардан саклану ул инде җәннәткә юл булып тора. Бер кеше, бер кеше килә пәйгамбәребез Мухаммад галәйһиссәләтү вәссәлам янына һәм шундый сүз белән мөрәҗәгать итә. Әй Аллаһның илчесе, ди, әгәр мин, ди, фарыз булган намазларны укысам, ди, фарыз булган намазларны укысам. Ягъни беләбез, көнгә 5 вакыт фарыз намаз бар икән. Һәм ди, Рамазан аенда ураза тотсам, ди. Шулай ук фарыз уразасы хакында әйтә. Һәм ди, хәләлне хәләл дип белсәм, ди, ягъни хәләл тормышка омтылсам, хәләл белән яшәсәм, вә харрамтул харама, харамны харам дип белсәм, ягъни шуннан тыелсам, бу харам дип, мин, ди, җәннәткә керерменме, дип сорый. Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәлам әйткән, әйе. Пәйгамбәребезнең сүзе бер генә, әйе дигән. Әмма инде беләбез, нәрсә ул хадис дигәндә, менә хадис фәнен өйрәткәндә дә мин аны әйтәм инде шулай бит. Нәрсә ул хадис дигәндә, ул Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең әйткән сүзләре, эшләгән эшләре, ниндидер нәрсәне раслап кую. Әйе дип әйтте, димәк, бу Пәйгамбәребезнең сүзе булды һәм шуның белән раслады, димәк инде фарызларны, фарыз намазлар белән шөгыльләнсә кеше, Рамазанда уразасын калдырмаса, Хәләлгә омтылып яшәсә, харамнан сакланса, җәннәткә керерме? Пәйгамбәребезнең сүзе булды, Әйе, иншалла. Шуңа күрә инде менә җәмәгать бу инде һәрберебезгә шушы хәләлгә омтылырга һәм харамнан сакланырга бер зур сәбәп булып тора икән. Һәм менә, җәмәгать, тагы бер нәрсә, шушы хәләл һәм хәрам хакында Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә. Бу инде менә безнең заманга туры килә, яки бездән соң да туры киләдер. Шундый заман җитәр, дип әйтә. Шундый заман җитәр. Кеше, дип әйтә, ир кеше өенә, ди, мал кәсеп итеп алып кайтыр, ди. Һәм ул аны, ди, уйламас, ди. Бу хәләлме яки хараммы? Уйламас, ди. Ягъни кәсеп итеп мал алып кайта кеше, һәм ул, ди, уйламый, бу мин хәләл юл белән таптыммы бу малны яки харам юл белән таптыммы, моның хакында, ди, уйламас, ди. Бу шулай ук инде кыямәт көненең бер кече галәмәтләреннән дә булып тора. Шуңа күрә менә кеше моның турында кайгыртмый икән, бигрәк тә мөселман кеше, һәм инде менә шушы Мин хәләл кәсеп белән шөгыльләнәм микән? Мин бу эшем хәләл микән минем, яки бу хәләл түгел микән дип шуның хакында кайгыртмый икән, бу инде менә шушы төркем кешеләргә дә инде туры килә ала икән. Һәм инде Бакара сүрәсенең 172 нче аятендә Аллаһ Раббыбыз әйткән, Йә әйюһәлләзинә әмәнү. Бу инде безгә мөрәҗәгать, шулай бит? Әй, иман китергән кешеләр, дип әйтә. Кулу мин таййибати ма разакнакум. Ашагыз, ди, яхшыдан, ди, яхшысыннан ашагыз, без ризыкландырганнарның яхшысыннан ашагыз, дип әйтә. Бөтенесен ашагыз дими, без ризыкландырганнардан яхшысыннан ашагыз ди. Вашкуру лиллахи, Аллаһка шөкер итегез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә бирде. Мин бу ризыкка үзем берничек тә ирешә алмас идем. Нәрсә генә тапсак та Аллаһ Тәгалә бирде. Нәрсәгә генә ирешсәк тә Аллаһ Тәгалә юлларын ачты. Ин кунтум ияһу та'будун, әгәр сез ди аңа гыйбадәт кылучылардан Булсагыз, ди, менә Аллаһка гыйбадәт кылучы булсагыз, шөкер итегез, ди. Һәм инде Аллаһ ризыкландырганнардан яхшысы белән ризыкланыгыз, дип әйтә. Һәм икенче бер аятьтә, Мәидә сүрәсенең 87, 88 нче аятьләрендә Аллаһ Раббыбыз әйтә, шулай ук шушы сүзләр белән башлана, Йә әйюһәлләзинә әмәнү, әй иман китергән кешеләр, әй иман китергән кешеләр, Лә тухарриму таййибати ма ахаллаллаһу ләкум. Аллаһ Тәгалә сезгә хәләл кылган нәрсәләрне, яхшы нәрсәләрне ди, харам дип әйтмәгез, дип әйтә. Аллаһ Тәгалә сезгә хәләл кылган нәрсәләрне харамлаштырмагыз ди, харамга санамагыз ди. Ва ла та'таду, һәм ди, чикләрне узмагыз, дип әйтә. Менә Аллаһ Тәгалә хәләл дип әйткән икән, бу чик. Моны узма дип әйтә. Инналлаһа ла юхиббул муътадин, дөреслектә Аллаһ Тәгалә чикләрне узучы кешеләрне яратмый дип әйтә. Вә кулу мимма разакакумуллаһу хәләлән таййиба, һәм ашагыз, ди, Аллаһ сезне ризыкландырган хәләл, яхшы нәрсәләрне, ваттакуллаһалләзи кунтум бихи муъминун, сез иман китергән, сез иман китергән Раббыгыздан, Аллаһтан тәкъва булыгыз, Аллаһтан куркыгыз, дип әйтә. Менә бу инде Мәидә сүрәсеннән аятьләр укып киттем. Һәм инде менә, җәмәгать, сәхабәләр заманында Пәйгамбәребез галәйһиссәламнән менә гыйлем алган, Пәйгамбәребез янәшәсендә булган кешеләр арасында да хәтта була шундый кешеләр, алар әйтәләр, без Аллаһка якынаю өчен, Аллаһка күбрәк гыйбадәт кылу өчен бу дөньядагы ризыклардан баш тартырга тиеш дип саналар. Иттән, мәсәлән, кайсыбер сәхабәләр иттән баш тартканнар. Ит ашамаска. Бүгенге көндә кайсыбер кешеләр әйтә бит, ит ашарга ярамый, ит Кеше организмына начар тәэсир итә, тизрәк картая кеше дип тә әйтүчеләр бар. Шулай бит инде. Яки инде ашарга кирәк ат ите диючеләр бар, шулай бит, анда холестерин әз, яки тавык ите, яки диетический ниндидер кошлар итләре ашарга кушучылар бар. Сахабәләр заманында да болай булган. Әмма алар инде бездәге төсле монысы файдалы, монысы зарарлы дип түгел, монысы картайта дип түгел, әмма бу алар инде санаганнар Аллаһка гыйбадәт кылуга күбрәк урын бирсен өчен. Шулай бу инде кайсы берләре гади кием, гади кием. Гади генә теге безнең төсле киенмәгән инде ул вакытта. Гади кием. Алар аның да гадиен кигәннәр. Әйе. Аннан соң кайсы берләре хәтта дип әйтә, өйләнмичә яшәүне, өйләнмичә. Хатын-кызлардан сакланып яшәүне практиковать итә башлаганнар. Һәм шушы хәбәр Пәйгамбәребез галәйһиссәламгә ирешкәннән соң, Пәйгамбәребез шул кешеләрне үзе янына чакырып, эндәшеп әйтте, Сезме ул менә шушылай Шушыны, бу инде рахбания дип атала. Рахбания, ягъни монахлык, монахлык. Пәйгамбәребезнең сүзе бар, ла рахбания фил ислам. Ислам динендә монахлык юк дигән. Монахлык, ягъни җәмгыятьтән аерылып, ниндидер теге шундый гади кием киеп, ниндидер аерым бер җирдә яшәп, Гыйбадәт белән генә шөгыльләнү юк дип әйткән. Һәм инде болар инде раслыйлар, әйе, без ул менә шушы Аллаһ ризалыгы өчен иттән баш тартучылар, өйләнмәйчә яшәүчеләр, киемнәрдән баш тартучылар. Һәм шушы шушы аять, менә мин соңгы укыган Мәидә сүрәсеннән аять, менә шушы кешеләргә карата иңгән икән. Ни өчен сез ди, Аллаһ Тәгалә сезгә хәләл кылган Яхшы нәрсәләрне үзегезгә нәрсә дип саныйсыз? Харам дип саныйсыз. Үзегезгә харам дип саныйсыз дип әйтә. Инде менә бу шулай ук инде Аллаһ Тәгалә һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам аларга инде үзен мисал итеп китерә. Менә мин дип әйтә. Ашыйм да, ураза да тотам. Ашыйм да, ураза да тотам. Яхшы киемнәр дә киям, гади кием дә киям. Хатын-кызлар белән никахланып гаилә корып та яши. Менә бу, ди, минем сөннәтем. Кем шушыңа иярсә, минем сөннәтем әһле булыр, дип әйтә. Минем сөннәтем иясе булыр, пәйгамбәребез сөннәте юлында булучы булыр, дип әйтә. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу инде күрсәтә, пәйгамбәр юлы ул менә шушы инде, әлбәттә, хәләлгә омтылу һәм инде Аллаһ Тәгалә хәләл кылган нәрсәләрне инде Микъдары белән куллану. Менә аять, аны күп кеше белә бу аятьне. Кулу, кулу вашрабу, кулу вашрабу ва ла тусрифу. Мәсәлән, кулу ашагыз, вашрабу эчегез, ва ла тусрифу. Әмма нишләмәгез? Исраф кылмагыз. Инналлаһа ла юхиббул мусрифин. Дөреслектә Аллаһ исраф кылучыларны яратмый. Ягъни бу хәләл дидең дә, Кулланасың да кулланасың. Хәсән Басриның бу зур Басра шәһәрендә булган зур галим, табигыйннардан булган, сахабәләрдән гыйлем алган кеше инде. Шундый сүзе бар. Кайчанга хәтле ди, таква кешеләр Харамга керәм дип куркып, хәләлнең күбесеннән баш тартсалар, ди, харамга керәм дип куркып, хәләлнең күбесеннән баш тартсалар, ди, шул вакытта, ди, тәкъвалар үзләренең тәкъвалыкларын югалтмаслар, дип әйтә. Ягъни бу хәләл дидең дә, аласың да аласың, аласың да аласың, ашыйсың да ашыйсың, ашыйсың да ашыйсың. Ягъни монда да нәрсә булырга тиеш икән? Чама. Һәм галимнәр әйткәннәр, хәләл ризык ул ди дару кебек. Хәләл ризык ул дару кебек. Менә уйлап кара, сиңа врач язып бирде даруймы? Яки үзең аптекага кердең дә ниндидер витамин алдың. Витамин. Ә мин дә иренгә герпес чыга дип аптекага кергән идем, аптекарша әйтә, цинк җитмидер, цинк эч дип теге витамин язып ни бирде инде. Менә. Мәсәлән, мин тюбиге белән алып кайттым да, герпес тизрәк бетсен дип, бөтенесен ашадым да бетердем бер көндә, мәсәлән. Файдасы буламы аның? Әлбәттә булмый. Шулай бит. Дару биргән икән, аны ничек эчәргә кирәк инде? Эзлекле рәвешле һәм инде көнгә өч тапкыр булса, өч тапкыр, биш тапкыр булса, биш тапкыр һәм билгеле бер күләм белән, аны ул күләменнән арттырмыйча, галимнәр әйткәннәр, хәләл ризык та шул дару сыман. Ягъни шуны арттырасың икән, Бу хәләл яхшы ризык, ул каяндыр ничә инде? Зыян булып килеп чыга. Зыян булып килеп чыга. Шуңа күрә инде җәмәгать менә бу әйбердә дә кеше инде чаманы белергә тиеш икән. Һәм инде тагы бер нәрсә, тагы бер нәрсә турында инде сөйләргә, менә шушы Пәйгамбәребез алейһиссәламның хадисе турында, бу инде Имам Нәвәвинең 40 хадис китабында 6 хадис номеры белән бирелгән. Шушы хадисне безгә тапшыра Ногман ибн Бәшир исемле сахабә. Сәмиату Расулаллаһи саллаллаһу алейһи вә сәлләмә якул дип әйтә, ягъни Аллаһ илчесенең шундый сүзләр әйткәнен ишеттем дип әйтә. Аллаһ илчесенең шундый сүзләр әйткәнен ишеттем. Иннәл хәләлә бәйинун вә иннәл харама бәйин. Дөреслектә ди, хәләл дә ап-ачык итеп аңлатылган һәм харам да ап-ачык итеп аңлатылган. Вә бәйнәһүмә умурун муштәбиһәт лә я'ләмүһүннә кәсирун минән-нәс. Әмма, ди, шушы икесе арасында шикле нәрсәләр бар. Шикле нәрсәләр бар. Алар хакында күп кеше белми, ди. Күп кеше белми. Гыйлем юк аның хакында. Фәмән иттака шубуһати факад истәбра'а лидинихи ва гыйрдих. Кем, ди, шикледән сакланса, Шикледән сакланса, ул ди үзенең динен саклады һәм үзенең намусын саклады. Честь, честен югалтмады. Вәмән вакага фи шубухати вакага фил харам. Кем ди шиклегә керсә ди, шикле белән шөгыльләнә башласа, ул ди харамга да кереп китәчәк. Кәррагый ярга хауләл хима. Бу мисал китерә, көтүче сыман дип әйтә. Көтүче сыман. Тыюлык кырыендагы көтү көткән көтүче сыман ди. Тыюлык бар. Тыюлыкны күз алдына китерәсез инде бу. Башка кешенеке бу. Киртә. Әй, башка кешенеке. Шуның кырыенда көтү көтәсең. Менә аның ди көтүе шушын тыюлыкка керәм-керәм дип тора ди. Әла вә иннә ликулли мәләкин хима. Дөреслектә, ди, һәрбер патшаның тыюлыгы бар. Һәрбер патшаның тыюлыгы бар. Без үзебез дә патша сыман инде, шулай бит? Һәрберебезнең тыюлык бар, шулай бит? Менә, мәсәлән, һәр кешенең спальнясы бар, шулай бит? Анда теләсә кемнең кермәвен телисең инде, шулай бит? Һәр кешенең ниндидер чиге бар, анда кермәвен телисең. Әла вә иннә ликулли мәләкин хима әла вә иннә хималлаһи махаримух, дөреслектә Аллаһның тыюы ул харам кылган нәрсәләр. Харам кылган нәрсәләр Аллаһның тыюлыгы икән. Вә әла вә иннә фил җәсәди мудгатан иза салахат салахал җәсәду куллу. Дөреслектә ди кеше тәнендә бер ит кисәге бар. Кисәге бар. Әгәр ул, ди, сау-сәламәт булса, кешенең бөтен тәне дә сау-сәламәт булыр, ди. Вә изә фәсәдәт фәсәдәл җәсәду күллү, әгәр, ди, ул бозылса, бөтен тән дә бозыла, ди. Әлә вә һия кальб. Ул, ди, йөрәк булыр, дип әйтә. Ул йөрәк. Менә шушы хәдисне инде якынрак итеп аңлатырга телим. Иң беренче сүз булды, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйткән, Дөреслектә, ди, хәләл дә ап-ачык итеп аңлатылган һәм хәрам да ап-ачык итеп аңлатылган, дип әйтә. Ягъни, фикх кагыйдәләре бар. Фикх кагыйдәләрендә шундый кагыйдә китерелә инде, галимнәр моны Коръәннән, Пәйгамбәребезнең хәдисләреннән чыгарганнар бу кагыйдәләрне. Шул кагыйдәдә әйтелә, асылда, асылда, ди, Күпчелек нәрсәдә ул ди хәләллек ята диләр. Асылда хәләллек ята. Ягъни без эзли нәрсәдер эзлибез икән, ризыкмы, нәрсәме эзлибез икән, монда өстенлек нәрсәдә инде? Хәләл. Ягъни мәсәлән, кибеткә кердең, фруктылар арасына сайлыйсың икән, Монда кайсысы харам соң менә? Бананны карыйбыз икән, ул хараммы, хәләлме? Алманы карыйбыз икән, виноградны карыйбыз икән, апельсин, мандарин кайсы харам? Асылда ди хәләллек ята. Ягъни хәләлнең хәләл булуы өчен дәлил кирәк түгел. Ягъни Коръәндә Аллаһ Тәгалә санамаган, сез апельсин ашагыз, алма ашагыз, виноград ашагыз, ипи ашагыз. Юк. Хәләлнең хәләл булуы өчен дәлил эзлисе юк. Менә мин виноград ашап утырам, мәсәлән. Менә Фәрит абый килде. Хәзрәт, нәрсә ашыйсың син дип әйтә. Виноград ашыйм димме? Ә ул бит харам дип әйтә. Мин нәрсә дип әйтергә тиеш? А? Ә каян алдың син моны харам икән? Шулай бит? Каян алдың син моны харам дип әйтәсең? Димәк, монда нәрсә булырга тиеш? Дәлил. Дәлил дигән нәрсә инде ул? Коръән аяте яки пәйгамбәребезнең сүзе яки галимнәр. Галимнәр фикере. Галимнәр шушы Коръәннән, сөннәттән чыгарган бер хөкем булырга тиеш. Ягъни Коръәндә Аллаһ Тәгалә ап-ачык итеп аңлаткан әйберләр бар. Менә шуңа күрә менә шушы кагыйдә инде ул алтын кагыйдә булып тора. Ягъни хәләлнең хәләллеге өчен дәлил кирәк түгел. Шуңа күрә инде нәрсә харам түгел, ул ничек булып чыга инде? Хәләл булып чыга. Һәм инде әйтә, харам да ап-ачык итеп аңлатылган. Харам да ап-ачык итеп аңлатылган. Менә без инде безнең һәрберебезнең нәфес бар бит инде, телибез шулай бит. Кемгәдер нәрсәнедер тыярга телибез. Ә балаларга моны эшләргә ярамый, тегене эшләргә ярамый, хатынга, хатын иренә шулай бит инде. Шулай гел тыю инде безнең, ягъни нәрсәнедер ничәргә инде дип. Эшләтмәскә кирәк инде. Шундый безнең табигатькә салынгандыр инде ул. Шуңа күрә менә харам мәсьәләсендә Аллаһ Тәгалә Коръәндә ачык итеп әйткән. Ачык. Ягъни анда икеле мәгънә юк инде теге. Аңламый торган мәгънә юк, мәсәлән. Аңламый торган мәгънә юк. Мәсәлән, хәмер һәм инде отышлы уен һәм гадание белән шөгыльләнү турында аять бар бит инде. Менә бу аятьтә шушы әйберләрне санаганнан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, Риҗзум мин гамәли шайтан. Риҗзум мин гамәли шайтан. Менә ди, шайтан гамәлләреннән булган бозыклык. Димәк, син шушының белән шөгыльләнәсең икән, син нәрсә белән шөгыльләнгән булсаң, хәмер эчәсең, отышлы уен уйныйсың, гадалкалар белән шөгыльләнәсең, Риҗзун мин гамәли шайтан, шайтан гамәленнән булган бозыклык белән шөгыльләнәсең килеп чыга. Менә ачык итеп Аллаһ Тәгалә моны ничәгә аңлаткан. Яки, мәсәлән, кайсы аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә инде, сезгә бу ди харам кылынды дип әйтә. Кайсы берсендә әйтә, вә лә тәкърабу. Мәсәлән, зина, зина турындагы аят бар, вә лә тәкърабу зина. Такрабу, якын да бармагыз, дип әйтә. Зинага якын да бармагыз. Менә тыю бу. Димәк, кеше якыная икән моңа, ул зинаны нишләргә мөмкин? Кылырга мөмкин. Менә Аллаһ Тәгалә һәрбер очрак өчен аерым бер сүз белән әйткән. Аерым кайсында шайтан гамәлләреннән булган бозыклык, кайсында бу сезгә харам кылынды, кайсында бу инде ни? Шушы якын да бармагыз, шундый аятьләр инде бар инде. Яки мәсәлән, Вәйлүл лил мутаффифин аят бар. Вәйлүл лил мутаффифин. Нәрсә дигән сүз? Вәйлүл лил мутаффифин. Ягъни хәсрәт булсын, хәсрәт булсын. Кем ди үлчәүдә алдалый? Кем үлчәүдә алдалый? Менә кем базарда шөгыльләнә, мәсәлән, үлчәүгә анда магнит ябыштырамы лексә инде, яки инде нәрсә, яки ничектер көйләгән мулланы, үлчәү белән алдалый икән, шушы аятькә туры килә. Вәйлүл лил мутаффифин әлләзинә идәктәлү галән-нәси ястәүфүн. Әгәр ди кешеләргә үлчи башласа, монда үлчәүдә алар ди киметеп бирә. Бер кило урынына анда күпмедер бирә инде. Шуңа күрә менә яки мәсәлән без белә торган сүрә бар. Вәйлүл ликулли хумазатил лумаза. Вәйлүл ликулли һәрбер ди сүз йөртүче, һәрбер менә шу теге нәрсә дип әйтик инде, сүз йөртүче, яла ягучыга хәсрәт булсын дип әйтә. Менә монда да күрсәтә инде, менә шушы бу эшләр ничек икән? Аллаһ Тәгалә яратмый боларны. Харам. Ягъни монда аңларга кирәк инде. Нәрсә ул харам дигәндә? Ул Аллаһ яратмый торган эшләр. Димәк, кеше шушы харамга кереп китә икән, ул кемнән ерагая шуның белән? Аллаһ Тәгаләдән ерагая. Шуңа Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтте бит, әгәр дип әйтә, Сагд, Сагд исемле сахабәгә тапшырган хәдис искә төште. Сагд исемле сахабәгә тапшыра. Ул әйтә, әгәр ди синең аш казаныңа ди бер тамчы, бер Бер тамчы, ди, харам ризык керсә, синең, ди, 40 көн гыйбадәтең кабул ителмәс, дип әйтә. 40 көн гыйбадәтең кабул ителмәс. Ягъни нәрсәне күрсәтә бу? Менә шушы харам ризык белән ул Аллаһ Тәгалә белән аның арасында бер койма барлыкка килә. Хәтта ул гыйбадәт кыла, әмма гыйбадәте кабул түгел. Шуңа күрә менә кеше яки инде башка хәдисләр бар, аның кылган догасы кабул булмас дип әйтә. Аның кылган догасы. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам бер кешене искә ала. Ул кеше дип әйтә, озын сәфәрдә булган, озын сәфәрдә. Менә беләбез инде, кемнең догасы кабул була дигән сорауга җавап инде ул ничек икән? Кемнең догасы кабул була? Мөсафирнең. Ягъни озын юлда ни өчен аның догасы кабул була микән дип уйласак, нинди җавап була инде? А? Ә ни өчен аның догасы кабул була исә? Изге юлда йөри. Изге юлда йөри. А, изге юлда. Ну, изге юлда булмаска мөмкин бит инде, шулай бит. Мәсәлән, ул эш белән йөри, сәүдә белән йөри. А? Мәшәкать. Әй, мәшәкать, авырлык, шулай бит. Авырлыкта ул. Авырлыкта булгач, кеше кемгә мохтаҗ инде? Менә юлда барасың, машинаның тәгәрмәче шартлады, мәсәлән, я тишелде. Беркем туктамый. Нишлисең инде син? Аллаһтан сорыйсың шулай бит. Синең сорар кешең юк хәзер. Кулыңны сузып карадың, беркем туктамады. Аллаһка якынаясың син, Аллаһтан сорыйсың. Аннан соң догада барасың, шулай бит. Тәгәрмәсең рәтләсәң инде икенче юл тишелмәсен иде дисең бит, шулай исән-сау гына барып җитсәм иде дисең. Шуңа күрә менә бу ди кеше озын сәфәрдә, ул ди ачыккан ди, алҗыган, шундый авыр хәлдә калган. Һәм ди ул ди кулларын догага күтәргән ди. Күккә күтәргән дип әйтә, теге болай күкрәккә хәтле кенә күтәрмә, хәтта болай ди. Ихластан инде бу. Шушы хәдисне укый да кайсы бер кеше, болай Кыласымы әллә аны доганы дип сораучылар бар. Шулай бит. Кулны күккә күтәрәсеңме? Доганың әдәбе күкрәккә хәтле күтәрү инде. Күкрәккә хәтле күтәрү. Ягъни бу теге ни өчен догада кулны күтәрергә кирәк дигән сорау була бит инде теге. Ни өчен андый нәрсә кирәк? Кешенең фитраты бу, табигать шундый үзе. Менә сабый бала сөйләшә белми, әле сөйләшә белми, бер нәрсә сөйләшә. Ул иң беренче сабый бала нинди сүзне өйрәнә безнең? А? Әни. Юк, тукта. Юк, әнидән түгел әле монда. Мәсәлән, бир дигәнне беренче өйрәнә, мә дигәнне өйрәнә ул. Юк, мә дигәнне өйрәнә ул беренче. Ну, безнеке шулай булды инде, сезнеке ничектер. Мә ди, ул син гел мә дигәч, ул да мәне өйрәнә беренче. Һәм килә дә мә ди инде, шулай бит, мә. Һәм ул теге кул сузарга өйрәнә беренче. Кул сузгач, аңа нәрсәдер ничәргә тиешләр? Бирергә тиешләр. Менә безнең дә фитрат шундый икән, Аллаһ Тәгалә куйган табигать, менә ул кулны Аллаһ Тәгаләдән сорау, Я Раббым, бирсәң и, бир инде дип, менә шушы сорау икән. Һәм ди шушы кеше кулларын догага күтәреп, Я Рабби, я Рабби дип мөрәҗәгать итә ди. Аллаһка мөрәҗәгать итә, Я Раббым, я Раббым дип әйтә. Әмма хәдистә әйтелми, нәрсә сорый бу? Әле бу соравына барып җитмәгән, бу әле Аллаһка мөрәҗәгать итә. Шакылдата ишекне. Ишек ачылырмы, юкмы? Менә, килдең бер кешегә, ишекне шакыйсың шулай бит. Көтәсең, ишек ачылырмы, юкмы? Әле ишек ачылмаган киенчә син бер нәрсә сорый алмыйсың бит. Я Рабби, я Рабби дип әйтә. Һәм пәйгамбәребез әйтә, аның ди, әмма ди, аның ди ашаганы ди харам дип әйтә. Ашаганы харам, харам ризык белән тукланган. Аның ди эчкәне харамнан булган ди. Харам эчемлекләр эчкән. Ва гудия бил харам, хәтта аның ди бөтен тәне харамнан төзелгән дип әйтә. Пропитанный дип әйтеген, бөтен сеңгән инде моның тәненә харам. Фәәммә юстәҗәбү ләһү. Аңа ничек, ди, догасы кабул ителсен, ничек кабул ителсен аның, ди, мөрәҗәгате, ишек ачылмый! Ни сәбәпле? Харам сәбәпле икән. Харам сәбәпле. Шуңа күрә менә хәтта инде кеше шундый авыр хәлдә калган, озын сәфәр, менә. Әмма харам сәбәпле аның догасы нишләмәскә мөмкин икән? Кабул булмаска мөмкин. Бу койма булып тора икән. Һәм инде харам турында искә алдык, хәләл һәм харам турында һәм пәйгамбәребез әйтте, алар арасында ди шикле нәрсәләр бар. Менә шушы. Я аны хәләл дип әйтеп булмый, я аны харам дип әйтеп булмый. Менә бу әйберләр. Һәм аның хакында күп кешеләр белми ди. Күп кешеләр белми. Һәм имам Нәвәви шушы хәдиснең аңлатмасында шундый сүз китерә, моның хакында белем ди, расихун аль-гыйлм дип әйтә инде анда. Расихун аль-гыйлм, ягъни гыйлем ияләрендә генә бар ди. Менә бу әйбер килеп туган икән мондый сорау, без сорый алабыз яки казый, яки мөфти сорый алабыз инде. Бу хәләлме, бу хараммы ди. Без аны үзебез генә бу сорауга җавапны таба алмаска мөмкин. Безнең андый гыйлем юк. Аны Коръәннән, пәйгамбәребезнең хәдисләреннән безнең аны хәтле гыйлем юк. Һәм инде шуңа күрә менә монда әйтелә бу эшләр турында бу инде без аны әйтә алабыз, ул мәкрух дип әйтергә була, бу шикле әйберләрне мәкрух, шикле. Яки аны харам дип әйтеп булмый, яки хәләл дип әйтеп булмый. Шундый эшләр турында. Галимнәр әйткәннәр, мондый эшләрдән саклану ул ди тәкъвалык билгесе. Менә шундый эш тора икән каршында, шуннан сакланасың икән, бу тәкъвалык билгесе. Аллаһтан куркуыңның билгесе. Чөнки хәдистә әйтте, кем ди шикледән сакланса, ул үзенең динен саклады, тәкъва булды, Аллаһтан курыкты һәм үзенең ди намусын саклады ди. Намус. Намус честь дип атала русча инде. Үзеңне пычратмадың син. Ул гөнаһ иясе дип әйтмәделәр синең хакында. Һәм инде моның турында берничә ни китерәм. Пәйгамбәребез турында, мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул өенә кайта торган була. Өенә кайта, менә пәйгамбәрнең тормышы гади генә ята, гади генә. Гади тормышта яшәгәннәр бит инде, безнең төсле теге яхшы караватларда да йокламаганнар, инде яхшы өстәлләр артында да утырмаган, яхшы урындыкларда, мондый йомшак урындыкларда утырмаганнар бит. Шулай бит, гади булган. Һәм пәйгамбәребез әйтә, өемә кайткач ди, шушы ятакта яки ди өстәлдә ди финик булса ди, финик. Шуны ди алып кабырга ди, омтылам ди. Менә кайттың, шулай бит, ачыккансың, өстәлдә нәрсә бар, капкалыйсың бит инде. Ир кеше безнең гадәт шундый бит инде. Капкалап куй, шулай бит. Алып кабырга телим дип әйтә. Әмма ди шушы садака дигән әйбер, менә бу садака булырга мөмкин дигән әйбер мине ди шушыны кабудан тыя дип әйтә. Анда садака дип язылмаган финикның тышына, шулай менә. Садака дип язылмаган. Әмма пәйгамбәрбез бу бәлки бу садакадыр дип кире ничи? Ә ни өчен пәйгамбәребез садака ашамаган соң? Менә пәйгамбәребезгә һәм аның нәселе хашимиләр дибез бит инде. Боларга хөрмәт йөзеннән аларга садака алу тыелган. Садака алу тыелган. Бу пәйгамбәребезнең нәселе, бүгенге көндә менә кем пәйгамбәр нәселе булып санала, алар садака алмыйлар. Алар факат бүләк алалар, бүләк. Бу пәйгамбәрнең бер сыйфаты булган. Бу моның турында китап әһелләре белгән, яһүдләр белгәннәр. Һәм пәйгамбәргә садака китерә торган булганнар. Садаканы алса, ялган пәйгамбәр. Садаканы алмаса, бүләк алса, безнең өчен теге әллә нәрсә аермасы да юк сыман, шулай бит инде. Садака белән бүләк арасында нинди аерма инде теге. Без инде аны шул бүләкне, мәсәлән, бер кешегә алып барып, туган көнендә мә садака булсын дип ниятләп тә бирә алабыз. Безнең өчен алар нәрсә түгел дип. Әмма инде Пәйгамбәребез күрсәтә, монда зур аерма бар икән бүләк белән садака арасында. Һәм шулай ук Әбу Бәкр хакында риваять китерелә. Әбу Бәкр хакында беләбез, ни пәйгамбәребезгә бик якын кеше була. Пәйгамбәребез белән күп-күп гомерләрен кичергән, күп-күп авырлыклар узган. Һәм пәйгамбәребездән соң шушы дәүләт эшен, дип әйтик инде, пәйгамбәрдән калган дәүләт эшен алып бару аның өстенә йөкләп куялар бит инде. Шушы Әбу Бәкр Көннәрдән бер көн аның бер хезмәтчесе була инде. Шул аңа китерә сөт. Һәм Әбу Бәкер ала да инде бу эчкән сөтне, китергән сөтне эчеп куя инде. Эчеп куя да. Һәм эчкәннән соң сорап куя инде. Каян алдың син бу сөтне дип сорый бу кешедән. Бу кеше әйтә, мин ди җәһилият вакытында. Җәһилият нәрсә инде ул? Җәһилият нинди чор ул? Исламга хәтле чор, шулай бит? Ислам диненә хәтле булган вакытта инде. И гадание белән шөгыльләнә иде инде. Күрәзәчелек иткән. Кешеләр килгәннәр, бу инде күрәзәчелек иткән. Гарәпләрдә бу бик популяр булган җәмәгать, теге күрәзәче шуңа Аллаһ Тәгаләне тыйган. Теге бездә Бездә дә бәлки бардыр инде ул шулай бит теге. Любит, не любит дип кайсы бер кешеләр теге ромашкалар белән гадәт итәләр бит инде теге. Шулай бит. Ә гарәпләрдә мондый була инде теге нигә ук савытына ук сала торган булалар инде. Ук савытына ук. Шул укларның берсе кыскарак була торган була. Калганнары озын, яки берсе озынрак инде. Бүтәненә аерыла инде. Бу кеше нәрсәдер әйтә инде, минем шулай барып чыгамы ди, бу укларны ала да, әгәр шул нестандартный ук чыкса, буның инде я барып чыга торган була инде. Ә нестан теге стандартный чыкса инде чыкмый торган була. Шулай дип гада әйтә торган була. Инде аларның төп эше шул була. Теге юлга чыкканда чыгыйммы юкмы дигәндә дә шушының белән гада әйткәннәр инде аларның шул эш була инде. Аллаһ Тәгалә бу әйберләрне инде тыйган инде. Һәм бу кеше әйтә, менә шушы ди, мин ди җәһилият чорында шушы гадание ни белән, күрәзәчелек белән шөгыльләндем ди инде. Һәм ди шул, шул вакытта бер кешенең миңа ди бирәчәгә калган иде. Бу инде акчага эшли торган булганнар инде әлбәттә, бирәчәгә калган иде. Менә ул ди бер көнне очрашы да, очрады да миңа ди. Менә бүген очрады да ди инде. Миңа ди шушы сөтләтә түләде ди инде. Теге күрсәткән услугасы өчен инде теге вакытта бу хәзер сөтләтә түләгән инде. Сөт хәләлме? Юкмы ни? Ничек сөт хәләл түгел соң инде? Кая синең дәлил? Күрәзгәче белән алган бит. Юк, сөт хәләл шулай бит. Әмма инде табу юлы хәләл дип әйтеп булмый. Менә бу сөт нәрсә килеп чыга инде безнең? Шикле. Һәм инде Әбу Бәкр дип әйтә шушы ялчысы әйтә, Әбу Бәкр ди, минем каршыда ди бармагын тыгып косты дип әйтә, шуның хәтле җаны чыга дип торам ди. Һәм инде шуннан әйтте ди, шушы харам ризык. Ул Әбу Бәкр әйткән, без түгел бу. Бу Әбу Бәкр. Әбу Бәкр хәтта шушы безнең өчен шикле булган әйберне нәрсә дип санаган инде үзе өчен? Харам дип санаган. Чөнки аларның иман, тәкъвалык безгә караганда күпкә ничек булган инде? Көчле булган. Һәм шушы харам ризык мине харам эшләргә этәрер дип курыктым, ди. Харам эшләргә этәрер дип курыктым, ди. Һәм әйтә, я Раббым, ди, эчемдә калган, ашказанымда калган һәм ашказанымнан тамырларыма үтеп кергән не өчен гафу ит, кичер дип Аллаһ Тәгаләдән истигъфар кылган, кичерүен сораган. Менә мисал инде шикледән ничек котылган. Яки шул ук вакыйга булган Гомәр белән дә, Гомәр. Гомәр радиаллаһу анһу сөт эчә инде. Һәм сөт эчкәчтен сорый, бу нинди сөт? Дигән әйтә, менә монда ни китергәннәр и? Дөяләр. Садака итеп китергәннәр дөяләрне. Шушы садакага биргән дөяләрнең сөтен саудык, диләр. Гомәр инде үзен бу садакага лаексыз дип санаган. Ул теге пәйгамбәр нәселеннән түгел ул, әмма лаексыз дип санаган һәм шулай ук инде бу сөттән баш тартты, бу турында әйтелә инде. Яки үзе хәлифәлек иткән дәвердә Гомәр икенче хәлифә була бит инде. Улы Габдулла, улы Габдулла фини әйни бүлә, мускус, исле май бүлә. Кешеләр китергәннәр, күп итеп инде теге ни итеп, садака итеп, зәкят итеп түләгәннәр. Һәм шушыны кечкенә савытларга бүлә инде, кешеләргә таратырга. Һәм, ну, кем мускус белән эш итсәң, ул шундый әйбер бит инде, шулай бит. Анда кулны майламыйча берничек булмый инде, аны теге кулга да мае нитә инде, якын тирәгә дә ага инде ул. Һәм моның малае инде шушы кулы майланган кулы белән гел чәчен сыпыра торган була инде. Гарәп майларын күргәнегез бар, яшь чәчләре елтырап тора инде аларның, теге майлап куйган була инде. Шулай итеп чәчләрен елтыратып куя. Һәм Гомәр керә дә инде. Күрә, чәчләре елтыраган җегетнең. Ә нинди май белән чәчеңне майладың, дип сорый. Әйтә, менә ни бүләм? Зәкәткә китерелгән мускусны бүләм, шуннан кулым майланды, шуны башка сөрттем. Кыр чәчеңне, дип әйтә. Чәчен кырдырып тора. Безнең өчен бу гаҗәп инде, шулай бит? Гаҗәп. Бу инде теге, без әйтә, ә, исраф булмасын өчен сөрткән инде ул дип, теге аклану да таба алабыз, шулай бит? Әмма инде аларның дәрәҗәсе күпкә ничек булган инде? Югары. Бу безгә эталон. Без боларга карап теге сокланып, машаллаһ, шулай да була ала икән дип кенә ничи алабыз инде теге. Менә шикледән саклану турында инде бу. Һәм бер изге кеше турында шундый риваять китерелә. Бу кеше инде базарга барам дип, кесәсенә алтын акча тыгып чыга инде. Мәчеткә керә бу, намаз укый. Һәм инде базарга бара, кесәсенә тыга, алтын акча юк. Һәм бу исенә төшерә, мин кайларда булдым әле? Мәчеттә булганын белә инде, һәм бара, теге намаз укыган җирен карый, алтын акча шунда ята инде. Ала, китмәкче була, кире куя да чыгып китә. Шикләнә, бәлки бу мин калдырмаганмындыр, бәлки моны башка кеше калдыргандыр. Менә бер шик кенә аны шушы малдан, хәтта үзенеке икән, без, безнең караштан үзенеке инде ул. Үзенеке икәнен белә торып та бу аннан ничәгән сакланган. Нәрсә өчен? А? Юк, нәрсә өчен? Шикләнеп карап кермәсен дип. Юк, менә хәдистә мин нәрсә дип әйттем? Ул ди үзенең динен саклады. Кем шикледән сакланды? Ул үзенең динен саклады һәм үзенең нәрсәсен саклады? Намусын саклады дип әйтә. Намусын. Менә. Шушы әйбер сәбәпле кеше хәтта шушы әйберләрдән ничәгән? Баш тарткан. Менә Абу Ханифә, Абу Ханифә рахимахуллаһ, инде безнең мәзхәбкә нигез салган зур галим шулай бит, зур тәкъвалык иясе, табигиннардан һәм табгы табигиннар чорында яшәгән кеше. Абу Ханифә турында әйтелә, аның була инде, ул беләбез инде аның әтисеннән калган була инде, безнеңчә әйтсәк, ларогы була инде, бер точкасы инде, сәүдә ноктасы була. Һәм инде ул гыйлем бирергә киткәндә үзенең бер иптәш кешесен калдыра. Ну, шунда күршедә сата торган кешесен ышандырып калдыра торган була инде. Һәм бер тапкыр киткәндә ул күрсәтә, менә шундый тукымамы, киемме бар инде, әмма шуның шундый кимчелеге бар дип күрсәтә. Кием бар, әмма аның кайсыдыр төше ни инде, бракованный дип әйтик инде, әз генә ние бар, кимчелеге бар. Һәм әйтә, бу киемне сатканда, ди, шул кимчелеген әйтерсең һәм менә шул бәягә төшеп сатырсың, ди. Ну, Абу Ханифа китә инде, бу кеше килә, бүтән кешеләр һәм инде сата башлый, һәм сата башлаганда, әлбәттә инде Абу Ханифаның әйткән сүзен оныткан бу кеше, һәм инде кимчелеген әйтергә оныта, һәм инде Абу Ханифа куйган бәягә сатып җибәрә. Теге беренче бәягә инде. Түбән, түбән әйткән бәягә түгел, сатып җибәрә. Һәм Абу Ханифа инде үзенең гыйлем бирү мәҗлесеннән килгәннән соң, сорый инде шушы иптәшеннән, ничек саттыңмы ди, саттым ди. Әйттеңме кимчелеген? Юк, әйтмәдем ди. Бәясен төштеңме? Юк, төшмәдем дип әйтә. Сә бу акча ди, һәм садака тарата. Шушы киемнән кергән акчаны полностью садака итеп тарата. Чикләнә үзе өчен тотарга. Ә безнең күзлектән караганда бу нәрсә түгел? Әйбәт тә әле, шулай бит, әйбәт булды. Ә машина сата башлый кеше ниен нишләтә? Чорнатып сатырга тырыша, шулай бит. Әйтми, ул шуңа километр йөргән дими бит. Менә безнең тормыш белән караганда, җәмәгать, безгә инде менә бу әйберләрдә кеше омтылырга тиеш хәләлгә. Һәм инде шикле, харам булган әйбер белән бер вакытта баеп булмый. Шуңа күрә бу әйбер белән кеше инде мавыкмаска тиеш икән. Һәм инде менә шушы Пәйгамбәребез алейһиссәлам китерде мисал, көтүче мисалы. Бигрәк тә авыл җирендә яшәгән кеше булса, ул көтү көткәне була инде, гомергә бер тапкыр булса. Чыбыркы тотып караган инде ул, сарыгын, сыерын көтеп караган инде. Һәм инде беләбез менә, элек инде без кечкенә вакытта көткәндә теге колхоз җире инде ул. Хәзер инде ул фермер җире булырга мөмкин, яки инде агрофирма җире булырга мөмкин, уйлыйм. Менә шушы җир белән тау кырыемы, болын кырыемы тоташкан җирдә, менә шушы бер метр ярым, 2 метр җирдә яхшы печән үсә инде анда гадәттә менә шул. Куе була инде ул, шундый әйбәт була, сыерларны да әз генә ашасын инде дисәң, шулай бит әз генә ашап, ашап алсын дисәң, бер, берсе керә тегеннән, ансын куып чыгарасың, мондагысы керә, ягъни пәйгамбәребез күрсәтә. Менә. Менә шушы җир ди. Менә шушы җир шикле. Теге тыюлык була харам инде. Менә шушы бу ягы хәләл болын, ә менә шушы ике тоташкан җир нәрсә булып санала инде? Шикле. Әгәр син шушында шөгыльләнә башлыйсың икән, яра, макрух кына бит инде ул. Әллә ничәмәгән бит, бер макрухны кылсам ди, син кая керәсең әкренге? Теге әйтә, бер таш икенчесен тарта. Бер гөнаһ икенчесен тарта. Кеше шушы э, теге э, үзенең э, рюкзагына ташларны салганын ничәми дә. Уйламый да башлый. Шуңа күрә галимнәр әйткән, кеше харам, макрух белән шөгыльләнгән кешенең ихтыяр көче бетә. Ихтыяр көче. Ул башка гөнаһлардан да тыела алмый башлый. Гыйбадәтләрен тиешле рәвешле үти алмый башлый. Яки, мәсәлән, кеше килеп сораганда, мәсәлән, намазларга шуның хәтле нием юк, хирыслыгым юк дигән, омтылыш юк. Иртәнге намазларны тора алмыйм, анда ястү намазларына бара алмыйм, мәсәлән, нинди сәбәп дигәндә, әйткән, Ниндидер гөнаһта син. Ниндидер гөнаһта. Шушы гөнаһ сәбәпле кеше ничек инде? Ихтияр көче. Үзен үзе ничи алмый инде. Җегәрли алмый, үзен үзе кысаларга кертә алмый башлый дип әйтә инде. Һәм инде э, менә шушы хәдистә әйтелде, һәрбер патшаның ди тыюлыгы бар. Һәрбер патшаның тыюлыгы бар. Менә шушы дөньяларны Аллаһ Тәгалә үзе турында да әйтә бит, ике төрле итеп әйтә. Аллаһның ике исеме бар, берсе Мәлик, берсе Мәлик. Менә без аны Фатиха сүрәсендә укыйбыз. Мәлики яумиддин шулай, Мәлики яумиддин. Мәлики яумиддин. Мәлики патша, яуми көне, дин хисап, хисап көненең патшасы. Анда сузасы Мәлики яумиддин. Ә Нәс сүрәсен укысак, менә беренче сүрәне әйттек һәм соңгы сүрә. Мәликин нәс, Мәликин нәс. Сузасымы? Мәликин нәс, иләһин нәс. Сузасы түгел. Мәликин нәс дисәң хата. Анда мәлик, ә тегендә мәлик. Әмма барыбер икесе дә нәрсә дигәнне аңлата инде. Патша. Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда без инде Аллаһ Тәгаләнең патшалыгын аның гамәлләреннән күреп белә алабыз. Менә ничек ул планеталарны куйган, ничек алар хәрәкәт итәләр, шулай бит. Хәтта яфрак та төшми дип әйтә пәйгамбәребез, Аллаһның әмере булмаса. Ягъни һәр нәрсә эшләнә икән, кемнең әмере белән? Аллаһның әмере белән. Ла хаула ва ла куввата илля билләһ. Аллаһтан башка көч тә, хәлләрне үзгәртүче дә зат юк. Һәм инде шуңа күрә менә Аллаһ Тәгалә ул патша, һәм инде без аның патша икәненә бу дөньяда ышанырга тиеш. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә хакыйки патша булачак. Һәм ул мөрәҗәгать итер дип әйтә кешеләргә, Кайда сез патшалар? Кайда сез патшалар? Менә бу дөньяда үзеңне патша дип әйткән иң. Кыямәт көнендә патша да булса, бөтен кеше булса, әмма аның башында корона да бер нәрсә юк. Патшалык дөньяда калды. Менә Аллаһ Тәгалә хакыйки патша, ягъни хакыйки идарәче, хакыйки милек иясе. Патша бит инде мәлик, ягъни нәрсәгәдер ия булучы. Патша дигәнне аңлата бит инде. Һәм инде Аллаһның дие тыюлыгы ул харам кылган нәрсәләр. Харам кылган нәрсәләр. Менә, мәсәлән, син теләмәгән, менә бакчаңны басып чыктылар, шулай бит, берсе, син яратасың инде. Син ул кешеләрне тотсаң, ярар, рәхмәт дип әйтәсең мени син аңа? А? Яки бәрәңге үстердең, үстердең име, бер сенең сыеры керде дә таптап чыкты синең бәрәңгеңне. Сабакларын сындырып. Шулай бит. Менә, ягъни монда беребез дә яратмый. Һәм инде э, Аллаһ Тәгаләнең дә тыюлыгы менә шушында керә икән кеше, Ул кемнең ачуын китерә инде шуның белән? Аллаһ. Аллаһ тели икән аны җәзалый, тели икән үзенең рәхмәтен ирештерә ала. Теге э, бер кеше килә дә бер ни янына инде бер мөселман кешесе янына икенче килә дә менә ди мин гөнаһлар кылдым ди Аллаһ Тәгалә мине кичерер микән дип әйтә. Без Аллаһ Тәгалә турында дөрес фикердә микән соң? Аллаһтан кем дип ышанабыз соң без? Кичерүчеме, газаплаучы дип ышанабызмы күбрәк? Теге әйтелә бит, җәннәт белән җәһәннәм бер-берсе белән бәхәскә килгәннәр ди. Пәйгамбәребезнең хәдисендә. Җәннәт нәрсә дигән? Мин дәрәҗәлерәк, мин хөрмәтлерәк дигән. Җәһәннәм юк, миндә дәрәҗәле, миндә хөрмәтле дигән. Һәм боларның бәхәсе Аллаһка ирешә. Аллаһ Тәгаләгә әйтәләр, җәннәт әйтә, мин бит дәрәҗәле, я Раббым дип әйтә. Җәһәннәмгә караганда өстен бит мин ди. Әйе, ди Аллаһ Тәгалә. Син минем рәхмәтем ди. Кем ди җәннәткә керсә, ул нәрсәне тотаячак инде? Аллаһның рәхмәтен татыячак. Җәһәннәм әйтә, я Раббым, мин дә бит ди, синең әмереңне үтәүче ди. Җәһәннәм бит ул үзеннән үзе яшәүче түгел. Ул бит Аллаһның нәрсәсе? Әмере. Аллаһның ачуы. Ягъни кеше җәһәннәмгә кергән икән, ул нәрсәгә ирешкән килеп чыга инде? Аллаһның ачуына. Әйе, дип әйтә Аллаһ Тәгалә, син ди минем ачуым дип әйтә. Ягъни икесе дә тигез, гаделлек. Гаделлек менә бу Аллаһ Тәгаләнең гаделлеген күрсәтә инде. Һәм инде шушы ике кеше бәхәсләшә, һәм инде берсе әйт, сорый, мин ди менә шундый гөнаһлар кылдым, Аллаһ кичерер микән? Кая кичерсен инде сине? Аллаһ кичерми сине мондый гөнаһ кылгач. Шушы кешеләрне, дип әйтә, пәйгамбәребезнең хәдисе бу, икесен дә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кубарды, дип әйтә. Терелеп бастылар Аллаһ каршына. Һәм Аллаһ сорар, син шушылай дип әйттеңме? Мин бу кешене кичерми дип әйттеңме, дип сорый. Әйтә, әйттем. Ә сиңа кем шулай әйтергә рөхсәт бирде? Русча әйтсә, какое ты имеешь право шулай дип әйтергә? Сиңа кем андый полномочий бирде? Мин аны ди кичерәм ди, ә сине ди азаплаячакмын ди. Нәрсә өчен? Аллаһ исеменнән сөйлисең. Ничек син Аллаһ Тәгаләне газаплаучы дип? Аллаһ Тәгалә әйтә, минем рәхмәтем газабыма караганда алдан йөри дип әйтә. Рәхмәтем газабыма караганда алдан йөри дип әйтә. Шуңа күрә инде без инде әлбәттә өметләнергә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өметләнергә һәм Аллаһ Тәгаләнең шушы җәннәтенә өмет итәргә тиешбез икән. Һәм инде өлешенә хәдиснең кеше тәнендә бер ди ит кисәге бар, мудга дип әйтә инде, ит кисәге бар. Әгәр ул сәламәт булса, бөтен тән дә сәламәт була, әгәр ул бозылса, бөтен тән дә бозыла дип әйтә. Ул йөрәк. Монда ни ягыннан карасак инде, теге физиология, кеше тәне ягыннан карасак, әлбәттә, беләбез инде, йөрәк ул кеше тәнендәге булган бик мөһим әгъза икәнен. Әгәр инде кеше менә тыштан сау сәламәт, шундый зур гәүдәле, тимерне типсә тимерне өзә дип әйтәм, шундый кеше, әмма Әйтә, бер хәл юк ди. Утырып тора я ятып тора. Нәрсә булды дисәң, менә йөрәк. Менә монда йөрәктә ни дип әйтә. Йөрәк нәтә кайсы якта икән онытсаң да әйбәт. Онытып торсаң да әйбәт. Ни, менә шулай дип әйтә. Менә шушы яктан да кешенең йөрәге сау сәламәт икән, аның агзалары да, башка ние дә ничек булачак? Менә уйлап караган бармы, көнгә ничә, нинди эш эшли ул йөрәк? Ничә тонна комны бер нидән үзе аша уздыра ул, әйме теге. Моның өчен без бер нәрсә эшләмибез. Аллаһ Тәгалә менә куйган шушыны, әмер куйган, ул шуны ничек башкара. Менә һәм әмма безгә инде бу хәдистә бу күбрәк мөһим инде күңел ягыннан, күңел. Менә арабча инде калиб дип атала. Калеб, күңел дип әйтә алабыз инде, йөрәк дип әйтә алабыз инде, калеб дип әйтә дә алабыз инде татарча. Һәм инде шушы күңел халәте кешене я аның әгъзалары белән кыла торган гамәлне яхшы итә инде, яки әгъзалары белән кыла торган гамәлне начар итә. Мәсәлән, кеше инде ул нидер начар сүзләр сөйли, сүгенә икән, ул бит тел генә түгел инде ул. Ул бит күңелендә булганны ничек инде күрсәтә генә. Яки кулы белән ниндидер яхшы эшләр эшли икән, кешеләргә булыша, мәсәлән, намаз укый. Әле монда намаз уку ул теге, ничек дип әйтик теге. Эгоизм бар бит әле монда, шулай бит. Аны укыйсың кем өчен? Намазны кем өчен укыйсың? Хәзрәт өченме? Үзең өчен укыйсың син аны. Иң беренче. Шулай бит. Үзең өчен. Аны кеше өчен укып булмый бит инде. Ураза тотабыз икән. Ә үзебез өчен тотабыз аны шулай. Хаҗны да үзең өчен кыласың, кеше өчен кылмыйсың аны. Әле. Ә монда менә мәсәлән шушы әйберләрне әйтә инде. Кеше шушы изге гамәлләр кыла икән, яхшы гамәлләр кыла икән, ул шушы күңелнең халәтен күрсәтә. Күңелнең халәтен күрсәтә һәм инде кеше шушы гарәпчә менә шушы калиб дип атала. Калиб инкалаба янкалибу дигән фигыльдән барлыкка килгән дип әйтәләр, ягъни менә шушы хәрәкәтләнеп торучы. Менә сәгатьнең менә элек механический сәгатьләр бар иде бит теге. Анда маятник бар иде шулай. Гел бер яктан икенче якка ничә инде ул? Әйләнеп тора, шулай бит? Менә гарәпчә менә шушы. Ул да сәгатьнең йөрәге бит инде ул. Маятник ватылса, сәгать йөриме инде? Йөрми бит инде. Пружинасын санитса эшләми бит инде. Шулай иттереп, менә монда да күрсәтә, кешенең күңеле ди гел үзгәрүчән, гел үзгәреп тора. Кайвакыт ул яхшылыкка омтыла, намазларга шулай омтыласың, укыйсы килә, уразалар тотасы килә, ә кайвакыт кеше эшли инде менә ничек үзен заставлять итеп шулай бит менә укырга кирәк, Рамазанда ураза тотарга кирәк, үзен инде шушы кысаларга нишәргә тырыша, нәфесне буйсындырырга, тәрбияләргә тырыша инде. Һәм менә монда тагы бер нәрсәне генә әйтеп китәм. Галимнәр инде шушы күңелнең халәтен, күңелне сәламәтлек, сәламәт килеш саклар өчен 9 ни өйрәткәннәр. 9 дару дип әйтик инде, 9 дава, 9 әйбер бар икән шундый. Күңел сәламәт булсын өчен. Һәм аның беренчесе кыраатул Куръани битәдбир дип атала, ягъни Коръән уку диләр. Иң беренче урында Коръән уку, шуны ди аңлап уку ди. Коръән укыйбыз һәм шуны аңларга тырышабыз. Менә әлхәмдүлилләһ, менә бабайлар белән тәҗвид кагыйдәләрен өйрәнәбез быел шулай бит. Ни, менә тәҗвидне генә өйрәнер өчен дә күпме нәрсә кирәк анда теге. Математиканы белгән сыман Шуларны якларга кирәк, шул кагыйдәләрне. Чыккач, шуны нишәргә кирәк әле? Кулланырга кирәк шулай бит. Менә аның өчен дә әле күпме башны эчәргә кирәк, эшләтергә кирәк. Ә Коръәннең мәгънәләренә кереп китсәң, нәрсә әйтелгән бу Фатиха сүрәсендә? Әлхәмдүлилләһ, укыйсың көнгә 5 тапкыр, нәрсәне аңлата ул? Ни өчен без моны укыйбыз? Менә шуларын төшенсәң, инде бу инде кешенең күңелен чистартырга һәм инде кеше күңеле белән һәрвакыт Коръәнгә бәйле булу, көнгә бер булса да ачып, укып, менә шушы аятьләр турында уйлап, аның мәгънәләрен, тәрҗемәләрен укып, бу инде кешенең күңелен чистартырга һәм инде сәламәтләнергә бер сәбәп була икән. Икенче дару дип әйтик инде, икенче киңәш, ул әйткәннәр, аш казанының буш булуы әз ризык дигәннәр. Әз ризык. Пәйгамбәребез дә шулай дигән бит. Ашасагыз нәрсә дигән? Ашасагыз ничә төп ашарга кушкан? Ашказан өчкә бүлегез дигән, шулай бит. Берсендә ризык, икенчесендә су булса, өченчесе һавага калсын дигән. Һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәламның тормышын карасак та, теге ниндидер сугышка, Хандак сугышындамы әле ул, теге чокыр сугышындамы, теге таш бәйләп йөргән бит, таш теге. Ачлыкны ничәү өчен? Сез ашау булмаган ул вакытта. Әмма безнең чорда инде менә безнең Мансур хәзрәтнең яратып әйтә торган сүзе ул. Алла рәхмәте булсын аңа, ул әйтә, элек ди юклык белән сыналганнар дип әйтә, без бүген ди барлык белән сыналабыз дип әйтә. Барлык бүген. Менә теге мәҗлесләргә чакыра кеше, кереп утырасың, ашыйсың шулай бит. Инде 10 кеше, 15 кеше, 20, 30 кеше ашыйсың, ризык кимеми. Ризык кимеми. Анда тагы бер 3-4 партия керсә дә, валлаһи кимемидер ул ризык. Менә шушындый барлык белән сыналабыз. Теге инде аш казаны тулганнан соң тагы бер генә кабып куясы килә. Шулай бит инде менә. Ягъни шушы, әмма дип әйтәм, менә йөрәкнең сәламәтлеге өчен кеше аш казанын менә шушы буш итеп, әз ризыкка теге туер туймас китү, бу инде менә бу йөрәкнең сәламәтлегенә бер сәбәп икән. Өченче киңәшне әйткәннәр төнге намазлар, төнге намазлар. Төнге намазында ястү намазын һәм төнге менә кеше торып, мәсәлән, ниндидер тәһәҗҗүд намазы, ниндидер менә иртәнге намазга алдан торыпмы, шундый намазлар укый икән, бу инде кешенең ихласлыгын күрсәтә беренчедән. Чөнки инде син ихласлыгың юк икән, тора алмыйсың анда. Әй, бер ярты сәгать кенә ятыйм әле дисең дә, анда иртәнге намазда йоклап калдырырга була, шулай бит. Менә монда кеше инде менә бигрәк тә хәзер, бигрәк тә хәзер бик файдалы. Теге торасың, сәгать 7 төн төсе, шулай бит инде. Сәгать. Иртәнге намазга торам, төн. Әле анда карасаң, теге 5-тә, 5-нче яртыда, 4-тә тордың, монда инде тәһәҗҗүд намазын да укып алырга. Һәм менә дүртенчесе сәхәр вакытында догада булу ди. Сәхәр вакытында догада булу. Менә сәхәр вакыты ул шушы вакыт инде. Тәһәҗҗүд намазы беткән вакыт. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә мөселманнарның сыйфатлап әйтә. Вә бил асхари хум ястагфирун. Алар ди сәхәр вакытларында әстагфирулла, әстагфирулла, әстагфирулла дип зикердә утыралар. Зикер. Кеше, бөтен кеше йоклый, кеше торган да әстагфирулла, әстагфирулла дип кабатлап ничек? Моны бөтен кеше эшли аламы? Моны күңелеңне сәламәтләндерер өчен кеше шушыны ничек ала икән? Куллана ала. Менә намазларга басырга иренә башласаң, Рамазан уразасын, әй, җитмәсә ярар иде ди башласа күңел шулай бит. Менә шуларны эшләп карыйсың. Эшләп карыйсың һәм кертеп җибәрәсең. Атнаның бер көнендә монысын эшлисең, бер көнендә монысын эшлисең, бер көнендә монысын эшлисең һәм килеп чыга. Аны яңа бөтенесен бер көн эшлисе дигән сүз юк бит инде монда. Һәм мәҗләсәтү салихин дип әйтә, мәҗләсәтү салихин. Моны әйтергә була инде, яхшы дуслар дип, кемнең арбасына утырасың? Шуның җырын җырлыйсың, пәйгамбәребез дә әйткән, Әл-мар'у фи дини халили. Кеше ди, үзенең дустының динендә булыр ди. Динендә, юлында. Дустың нинди? Дустың сүгенә, әкренгә, аннан нәрсәгә өйрәнәсең? Сүгенергә дә өйрәнәсең. Дуңгыз ни ашый теге юлда барганда? Котлеты. Саңа әйт, нәрсә булган, бер генә аша. Тәмәке тартырга өйрәнә менә яшьтән кайсы бер кеше теге. Дуслары шундый. За компанию тарта башлый. Аракы эчәргә өйрәнгән кешеләр күпме? Зина юлына баскан кешеләр, азарт уеннарга кереп киткән кешеләр бар, дусларга ияреп кенә, бер генә төш инде дип, бер генә барыйм инде дип теге. Һәм монда шушы менә мәҗлес салихин, ягъни менә монда яхшы сүзләр сөйлибез. Аллаһ Тәгалә турында сөйләшәбез, вагаз сөйләшәбез, изгелек турында сөйләшәбез. Менә бу файдалы, файдалы кешенең күңелен теге тонуста сакларга инде. Һәм әйтә менә алдагысы, мин монда һай ничәнчесе икәнен әйтә алмыйм, белмәгән нәрсә хакында эндәшмәү ди. Белмәгән нәрсә хакында эндәшмәү. Монысы миңа бик ошады үземә. Ягъни без бит инде белсәк, белмәсәк, шулай бит, шулай түгел микән? Ә берәр кеше турында әйтсә, ә мин шулай дип уйлыйм аның хакында, ул теге вакытта тегеләй әйткән иде. Һәрберебезнең нәрсә бар инде? Фикер. Әмма бу фикер әле дөресме? Белмәсәң ди, белмәгән нәрсә хакында эндәшмә ди. Шуның белән күңелеңне ничисең? Чистартып калдырасың. Син бит сөйлисең икән, иң беренче кемгә сөйләдем мин? Менә мин бүген вагаз сөйләргә килдем. Иң беренче мин сөйлим үземә бит инде. Үзеңә сөйләмәсәң, ничек инде кешегә сөйлисең син? Иң беренче үзең ишетәсең бит инде. Үзең әзерләнәсең шуңа. Һәм алдагысы җәһил кешеләрдән ераграк булу дип әйтә. Җәһил кешеләрдән ераграк булу. Монысын әйткән идем инде. Начар дус дип. Ягъни кем ул җәһил? Җәһил ул диннән ерак, Теге Аллаһ Тәгаләне белми. Үләм дә бетәм дип әйтә. Аракы эчсәң нәрсә булган дип әйтә инде. Тәмәке тартсаң нәрсә булган дип әйтә. Ә, бер зина кылудан нәрсә булган ди. Җәһил. Диннән ничек инде бу? Ерак. Менә мондый кешедән ди ерак булу инде бу шулай ук күңелне сафландырырга һәм күңелне сакларга ярдәм итә икән. Һәм алдагысы Күп сүздән яки буш сүздән саклану ди. Күп сүздән яки буш сүздән саклану. Моның турында хадисләр бар инде. Бер галимнең әйткән сүзе бар. Шул буш сүзләр, теге шундый вак-төяк белән мәзәкләр, нәрсәләр сөйләп торган кешеләрне күрә дә, их, ди, боларның андый вакытын сатып алып булса, ди, мин боларның вакытларын үземә сатып алар инде. Вакытын сатып алып булса, Менә кемгәдер китап укырга вакыт җитми, гыйлем алырга вакыт җитми. Менә кайвакыт гарәп теленә ишешсәң, син шәп, вакыт булмады ди, шулай бит, вакыт булмады. Вакыты җитмәгән гарәп теленә ишешсәргә. Безгә дә шундый кешеләрнең вакытын сатып алып булса, шулай бит, сатып алыр идек тә, гарәп теленнән ишләр эшләп килер идек. Ничек җайлы булыр иде. Әмма сатып алып булмый. Шуңа күрә менә күп сүздән яки үзебез сөйли торган буш сүзләрдән, бигрәк тә менә бүгенге көндә инде бу әйберләр дә безнең теге кеше өйдә дә бер нәрсә сөйләшмәскә мөмкин шулай бит. Ул Инстаграмда гына утыра. Бер нәрсә сөйләшми. Ул шунда утыра, тыныч шулай бит. Бу караңгыдан начаррак килеп чыга. Ул бер кереп киткән, аннан чыга алмый ул. Син ишетми әйтсәң, шулай бит. Әйдә, шуны эшлибез дисең, мәсәлән, ул ишетми сине. Һәм инде соңгысы, менә бу безнең шушы бүгенге тема белән бәйле инде, ул хәләл ризык. Хәләл ризык кешенең инде йөрәге сәламәт булсын өчен, ул инде хәләл ризыкка омтылырга тиеш һәм хәләл ризык белән тукланырга тиеш. Әлбәттә, харам ризыктан, шикле нәрсәләрдән ул үзен ерак тотарга тиеш. Чөнки инде менә теге без ияләнгән хәзер шулай бит, менә кибеткә керәбез дә колбаса сайлый башлыйбыз икән, нәрсәгә карыйбыз инде? Ха? Менә мондый түгәрәк яшел нигә шулай бит? Хәләл сертификаты бар микән, юк микән? Бу әйбәт, әлхәмдүлилләһ. Менә без, мин 99 нчы елда Мухаммадия мәдрәсәсенә кердем, 2004 нче елда укып бетердем. Менә шул чорда, без укыган чорда хәләл колбаса дигән әйбер юк иде. Юк, хәләл колбаса. Хәләл тавык юк. Менә без ничәнче елда Рамазан аенда авыз ачканда, ничәнче елда хәтер, менә шул укыган вакытта инде. Беренче тапкыр китерделәр тавык. Һәм тавыкның тышында язылган дәҗәҗә дип гарәпчә, дәҗәҗә, тавык. Made in Türkiye. Каян килгән? Төркиядән килгән. Бүген Чаллы бройлер монда нәрсәнекеме, Питрәчнекеме? Керәсең дә аласың. Хәләл дип язган. Сөенеч. Әмма дә ләкин кайсы бер кешеләр бар бит инде бу белә бит инде шул. Кем мөселманнарга нәрсә кирәк? Хәләл кирәк. Ул аннан оста ничи файдалана. Теге ябыштыра торган шушы әйберне сатып ала да бөтен әйберенә нәрсә сылый башлый. Ә ул сертификат узганмы, юкмы, син аны белмисең дә. Сылый да бирә, сылый да бирә ул сиңа, хәләл дип. Ә җибәрә аны, һа, менә монда дуңгыз ите, пилмәндә. Ә үзе хәләл. Шуңа күрә инде мөселман кешесе, пәйгамбәребез әйтә, бер мөселман ди, бер оядан чак, чаянга ике тапкыр чактырмас ди. Бер чагылгансың икән, ул ояга кире кулыңны ишәмисең инде. Шуңа составын карыйсың инде, кая ниткән, каян ясаганнар моны, кайда эшләнгән бу, кем эшләгән моны. Һәм бер алган әйберне алсаң яхшырак инде. Ә бер син шушы хәләл нине таптың, шуның белән алсаң яхшы, гел төрләндергәнгә караганда. Чөнки син беләсең инде бу бу организацияме, бу ниме хәләл белән шөгыльләнә. Шуңа күрә теге бу вакытта инде ялгышмыйсың. Һәм пәйгамбәребезнең догасы, пәйгамбәребезнең догасы шушы күңелне сәламәтләндерү өчен ике дога килә пәйгамбәребезнең сөннәтендә. Бер дога Моны инде яклап куярга була. Я мукаллибал кулуб, я мукаллибал кулуб, сәббит кальби аля диник. Я мукаллибал кулуб, әй күңелләрнең халәтен үзгәртүче, сәббит кальби, минем күңелемне нык кыл аля диник, динеңә. Минем күңелемне нык кыл динеңә. Ә бер. Яки икенчесе, шул ук мәгънәдә ул, я мусаррифал кулуб, сарриф кулубана аля тагатик. Әй, күңелләрнең халәтен үзгәртүче шул, сиңа итагатькә күңелемне буйсындырсаң, юнәлдерсәң. Менә бу пәйгамбәребезнең ни догалары һәм пәйгамбәребез менә инде кайчан кылсаң да була. Әйтеп йөрсәң була, намаздан соң кылсаң була, намазга хәтле кылсаң була. Монда инде аерма юк. Кеше инде бу доганы кыла ала, татарча кылсаң да була. Әй, Раббым, әй, күңелләрнең халәтен үзгәртүче, минем күңелемне динеңә нык кылсаң ие, дип дога кыласың. Һәм инде менә шушы Аллаһ Тәгалә, иншалла, күңелләребезне инде үзенең диненә ныгытса иде, инде хәләлгә омтылучылардан, хәләл ризыкка, хәләл киемгә, хәләл кәсепкә, хәләл тормышка омтылучылардан булып яшәүчеләрдән булсак иде. Харамнан сакланучылардан һәм инде Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, иншалла инде Аллаһның җәннәтенә юнәлүчеләр җөмләсеннән булырга насыйп булса иде, иншалла.